Ниһаять, язгы кояш үзенең җылы нурлары белән иркәләтеп, җылы көннәр бүләк итүе барыбызның да күңелләребезне күтәрә, дәрт өсти. Артабан да шулай дәвам итсен. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар! Шушы матур язгы сәгатьләрдә без чираттагы музыкаль котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге иң изге теләкләребез, иң матур җыр күчтәнәчебез, хөрмәтле юбилярыбыз Лена Әбүзәр кызы Ахтариевага атап язылган. Исәмәт авылында яшәүче кадерле сеңлебез, балдызыбыз, апабыз Лена Әбүзәр кызы Ахтариеваны 55 яшьлек юбилее белән чын күңелдән котлыйбыз. Тормышыңның әһәмиятле вакыйгасын исән-сау каршы алуыңа без бик шатбыз. Күп еллар Исәнмәт мәктәбендә директор вазыйфасын башкардың. Балаларга белем бирү, тәрбия эшләрен оештыруга җаваплы карадың. Укучылар, аларның ата-аналары һәм укытучылар белән эш иткәндә гаделлек принципларына таянып эш иттең. Шул ук вакытта син кешеләр белән аралашканда хөрмәтле карашның нинди әһәмияткә ия икәнлеген онытмадың. Укытуга багышлаган елларың яшеңне күрсәткән коры сан булып кына түгел, ә үсеп килгән буыннарны тәрбияләүгә багышланган еллардан канәгатьлек хисләре, бәхетле көннәрнең, сәгатьләрнең истәлеге булып калсын. Гаиләдә син төпчек идең. Әмма син дә төпчекләргә хас капризлык булмады. Кечкенәдән күп төрле эшләр үзләштереп, эш сөяр булып үстең. Туганнарга ярдәм итәргә әзер тордың. Ярдәмеңне, киңәшләреңне тоеп, белеп яшәдек. Эчкерсез ярдәмнәреңә, киңәшләреңә, үрнәкле хезмәтеңә ихлас күңелләребездән зур рәхмәт. Элек-электән билгеле, укыту бик саваплы, өстәп әйтсәк, тулы булыр, тынгысыз һәм җаваплы. Сеңлебез, шушы авыр юлны икеләнми сайладың, тугры булдың һөнәреңә, мәктәптә гел кайнадың. Директор булдың күп еллар, Аңа кирәк сәләт тә. Шелтәле сүз ишетмәдең, булмагач, бер сәбәп тә. Барсы өчен, сеңлебез, рәхмәт. Яшә кайгы белмичә. Юл йөргәндә төрле афәт, авырлыклар күрмичә. Яңа туган һәр иртәне сау-сәламәт каршыла. Теләкләргә кушылалар туганнарның барсы да. Иң изге теләкләр белән Хаҗиевлар, Салаховлар, Гарифьяновлар гаиләләре. Хөрмәтле Лена Әбүзәр кызы! Истәлекле гомер бәйрәмегез белән без дә сезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Бәхет таңы көлеп каршыласын, шат елмайсын һәрчак йөзегез, тигез яшәп шатлык-куанычта, тик муллыкта үтсен гомерегез. Якыннарыгызның музыкаль күчтәнәче сезнең өчен яңгырый. Еллар үткән саен гомер уза. Кабатланмый бер мизгеле дә. Ләкин кәефләреңне төшермә. Сагышланма туган көнеңдә. Сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Бу дөньяның матурлыгын күр син. Яшәү бирелә бит бер генә. Сине хөрмәт итеп бүген без дә тәбриклибез туган көнеңдә. Тәбриклибез туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың синең.